Менә шулай дуслар. Шулай. Менә кәефсезләнеп утырам әле. Ник дисезме? Күркә дустым кәефне бозды әле мин. Аңламассың ул күркәне. Гел мине шелтәли, ашулана, я үпкәли. Очрашуга иртәрәк килсәм дә үпкәли, соңга калып килсәм дә үпкәли. Син мине хөрмәт итмисең ди. Очрашуга килгәч, хәлләрен белә башласам, сиңа гына кирәк, син гел күп белергә телисең ди. Хәлләрен бердә сорашмасам, син минем белән бердә кызыксынмыйсың, син миңа битарафсың ди. Менә аңламассың бу күркәне. Мин дә әйтеп карыйм. Соң сине мин дә аңламасам, кем аңласын соң мин әйтәм. Мин бит Гали Галимович. Bütün hayvanların, үсемлекләрнең телләрен беләм, алар белән сөйләшә алам дим. Юк, ярап булмый. Һич ярап булмый күркә дустыма. Менә нишләргә белгәндә юк. Һич аңлый гына да алмыйм бит шул күркәне. Аның турында бер видео әзерләдем шулай да. Әйдәгез бергәләп карыйк. Бәлки сез аңларсыз. Күркә зур һәм матур кош. Аның гәүдәсе зур, муены һәм тәпиләре озын. Ата күркәнең томшык очында һәм муен астында кызыл төстәге үсентеләре дә бар. Ана күркәнең авырлыгы 10-12 килограмм булса, ата күркә 35 килограммга җитәргә мөмкин. Достым, син беләсеңме, әти күркәләр бик каты итеп ачуланганда арыслан кычкыруына охшаган тавыш чыгара ала. Әни күркәнең андый сәләте юк. Күркәнең туган ягы Төньяк Америка. Аны моннан 5000 ел элек индеецларның майя кабиләсе кулга яләштергән. Бу кош җиләк-җимешләр, ярмалар, үлән, агач үсентеләре ашый, бөҗәк тота. Йорт күркәләре авырлыклары зур булганга оча алмый. Менә кыргый күркәләр оча белә. Кичен очып агач ботакларына куна һәм төннәрен шунда үткәрә. Шулай да үзенә йырткычлардан куркыныч янаганда күркә очып түгел, йөгереп котыла. Ул 50 км/сәгать тизлек белән чабарга сәләтле. Ана күркә иң күп дигәндә 14 йомырка сала. Аның йомыркалары тавыкныкына караганда 2 тапкыр зуррак, соргылт сары төстә. Әни кош йомыркалар өстендә 28 көн утыра. Аннары йомыркалардан күркә бәбкәләре чыга. Алар тууга ук әниләренә ияреп йөри башлый. Башта әниләре аларны җирдәге ояларында йоклатса, соңрак балаларын агач ботакларына кунарга өйрәтә. Син беләсеңме, әни күркә башка кошларның йомыркалары өстендә дә утыра ала. Ул 30 тавык йомыркасы өстенә утырып, сау-сәламәт чебиләр чыгарырга сәләтле. Күркәләр беренче карашка усал булып күренсәләр дә, бик ышанучан һәм бер катлы кошлар. Күркәләр үзләрен ашаткан һәм тәрбияләгән хуҗаларына ияләшәләр һәм аларга ияреп йөриләр икән. Беләсегез килсә, дуслар, әти күркәләр аеруча да усал булалар икән. Тиз кызып китүчән. Беләсезме нәрсә? Алар хәтта көзгедә яки суда үзләренең күләгәсен күрсә, хәтта шуңа да һөҗүм итә алалар икән. Уйлап кына карагыз. Көзгедә яки судагы шәүләсенә һөҗүм иткән коштан рәт чыгамы инде? Юк, чыкмый ул. Йомшак борыннардан рәт, асыл төшкән борыннардан кит. Дуамаллар, усаллар. Менә үзем үпкәлим әле мин аларга. Менә үзем сөйләшмим. Гел сиңа гына үпкәләп йөрергә димәгән. Менә шулай.